Һәр баршагызга да кояшлы, матур иртәләр теләп калабыз. Сәлем-сәлем, дуслар! Радио дулкындарынан сезгә бер яңалық җиткерәбез. Иртәгә 7 май көнне Рәсәйдә радио көне билгеләп үтелә. Яшьләр тукталышы бүген радио микрофонын үз кулына алып, радиода эшләүче хезмәттәшләренә ял бирергә булды. Замана технологияләр алга киткән чакта радио иң оператив масса күләм мәгълүмәт чарасы булуын дәвам итә. Гадәттә инде радионы иртән эшкә барганда, хәмиде эштән кайтканда тыңларга яраталар. Бу инде әлбәттә яшьләр күзлегеннән чыгып карасак, ә инде өйдә булучыларга радио үзенә күрә бер иптәш. Татарстанда хәзерге вакытта бер дистәдән артык татар телле радиолар эшли. Айзелә, ничек уйлыйсың, менә аларның нинди уртак ягы бар? Ваня, бу сорауга мин генә түгел, әлбәттә инде һәркемдә җавап таба алатыр. Беренчедән, һәрбер радиода реклама бар. Икенчедән, һәрбер радиода яңалыклар чыгарылышы була. Һәм инде өченчедән, һәрбер радиода иртәнге тапшырулар була. Һәм шунысы кызык, һәр иртәнге эфирне гадәттә ике егет һәм бер кыз алып бара. Безгә дә яшьләр тукталышында шулай эшләргә кирәк. Айзелә озрак сөйләр. Ваня, радиода киресенчә күп сөйләргә кирәк. Гомумән, радиода эшләүнең барлык нечкәлекләрен аңлату сөйләү өчен бүген бездә кунакта. Кунакта дип әйтим инде, без аларда кунакта. Һәм ул да бездә кунакта, Болгар радиосының иртәнге чәй тапшырып алып баручысы Илфак Хафизов. Сәлам, Илфак. Сәлам. Сәлам, дуслар. Илфак, синең өчен иртәнге чәй сәгать нишәдән башлана? Һәм гомумән, иртән уянулары нишәрәк? Иртән нишәдән башлана дисәк, ул башлана сәгать 6-нчы яртыдан. Элек ул башланадыр 5-нчы яртыдан, чөнки без иртәнге алдынан эфирга чыгадыр. Хәзер 7-дән башлангачтын без рәхәтләнеп 1 сәгатебезне җоклыйбыз. Ә тавышны уятулары ничек? Чөнки әлбәттә инде менә иртә белән торып, сәгать 7-дә инде сиңа бит әле бөтен Татарстанны уятырга кирәк. Юл буенча радионы кушам, ул вакытта инде безнең Болгар радиосы эшли, җырлар кушылып җырларга тырышам, язырга кирәк чынлап та инде тавыш җипселләрен артикуляция, әнде гыбыды-гыбыды дип юл буенча тырбыр-быр килеп барам, авызымны гырак эшләсен өчен, чөнки әгәр дә инде безне онлайн карасалар, безләр уйный да алабыз, ләкин радиода безне карамыйлар, безне тыңлыйлар. Ә тыңларга тыңлаган кеше инде һәрбер авызны ишетергә тиеш. Шуның өчен көчәнәбез, тырышабыз. Бу эфирга кадәр, ә эфирга килеп кергәчтен инде җиңеллек хасил итәргә тырышабыз. Әгәр дә иртән разминка ясамасак, разминка дип әйтәм, шул гыбыдыйлар инде. Эфир бик катлаулы һәм инде бутка була. Аннан соң язып җибәрәләр, тыңлаучылар, нәрсә булды? Ник авызың ачмыйча сөйләшәсең? Ди. Иң мөһиме миңа калса, шул артикуляция һәм инде фикер, фикерне җиткерү. Ни өчен иртәнге тапшыруны нәкъ менә 3 кеше алып барырга тиеш? Миңа калса, 3 кешегә халыкны уяту җиңелрәк. Мәсәлән, мин үземнең фикеремне әйтәм, әгәр дә минем белән бәхәсләшмәсәләр, яисә мине тә хуплап алып, шулай бит әле димәсәләр, мин әкрен генә сүнүгә, әйе, шулай булды, бетте, мин инде мәгълүмәт кенә бирер идем. Ул, мәсәлән, яңалыклар алып барган кебек булыр иде, я инде гади бер тапшыру гына дип әйтик инде. Ә иртән уятыр өчен миңа калса анда бәхәсе дә урынлы булырга тиеш, анда булырга тиеш яңалыкларны да төрле яклап ачу, чөнки мин аны ачам үз яклап, үзен ничек күрәм. Ә инде мәсәлән шул ук Индира аны хатын-кыз күзлегеннән карап әйтә, Илмир инде үзенең юморы шундый күңелле халәте белән ачып сала. Туры эфир булгач, әлбәттә инде кызыклы хәлләр булмый калмыйдыр. Менә синең тәҗрибәңдә дә булдымы андый хәлләр? Ой, нинди вакыйгалар булды микән? Булды техник сәбәпләрдә. Мәсәлән, килеп кердек, алып барабыз. Безнең инде чыгу, эфирга чыгу вакыты инде 3 минут, 3 минуттан соң җыр куярга тиешбез. Чөнки тыңлаучылар да ялыгырга мөмкин. Шундый вакыт 3 минутны сөйләп бетердек, килеп керде безнең техник эшчеләребез. Әйтәләр, безнең ди хәзер аппаратны перезагружать итәргә кирәк. Әйдәгез 10 минут сөйләгез. Безнең бит теге яңалыклар киленгән 3 минутка, иң мөһиме 5 минутка кадәр сөз. 10 минут буе хәзер нәрсә сөйләргә? Әйләнәбез дә кайтабыз, Илмир белән әйләнәбез дә кайтабыз, менә шундый шулык яңалык, әй аны анда инде ул көне миңа калса ашыр ягы калмагандыр. Бөтен яклап та ашып бетергәнбездер без аны. Радио көне ул чынлап та бәйрәм, безнең бәйрәм радио алып баручыларның, ләкин радио алып баручыларга түгел, бәлкем тыңлаучыларның да, чөнки
Коягына барсақ та, һәр бер кешенең машинасында радио бар, уланы куша, тыңлый, безнең радионымы, башка радионымы. Шуңа күрә минем тәбрик итәсем килә, беренче чиратта Болгар радион тыңлаучыларына. Аннан соң инде башка радиода эшләүче коллегаларыбызны һәм иң нык якын иткән үзебезнең Болгар радиосын һәм аның алып баручыларын бәйрәм белән тәбрик итәсем килә. Сине дә Фәкшон күңелдән бәйрәм белән котлыйбыз. Һәм тапшыруыбызны дәвам итәбез. Сегізінші тапқыр ұйыштырылышы біздің Татарстан форумына бұйыл 908 проект қабылы келген, әкен оларының 24-тегіне финалға шықты. Шмәкәрлік, ришуәтке қоршы тұру, инновациялар, спорт, архитектура, сәнғәт, сонап кетілгенлер форум мәйданшықларының ең оз үліші. Біздің проект етім балаларға ярдам етіп тұрымды. Біз олардың білен бірге отна сайын, профориентационный курс лару ткеребус. Я кулинарный курс булгам мүмкін, я дизайнерский курс булгам мүмкін. Шундай мастер-класс формаларында ткеребус булар, аларның ішін. Баларға білім беру, аларның білен бірге ойнау, сөйлешу, аралашу, міне біздің проект шының тұрында. В 2016 году серфинг стал официально олимпийским видом спорта. К сожалению, в нашей стране серфинг не так хорошо развит. Мы в этом плане немножечко отступаем. Вот. Было найдено решение для нашей зоны, как создать благоприятную почву для развития серфинга в России. Это создание крытого сооружения с искусственной волной для занятия серфингом. Вот. Это уникальный проект будет. Дело в том, что для серферов нужна определенная волна. Есть искусственные волны, которые могут имитировать настоящую океанскую волну. И вот этот самый проект, он как раз предоставляет возможность для Татарстана, для России в целом, сделать национальную сборную серфинга Республики Татарстан, которая потом войдет в состав сборной России, активно продвигать этот спорт. Вот. Так что этот проект направлен на улучшение спорта в России. Мы разрабатываем принтер, который печатает без краски, то есть выжигает лазером. Мы подаем бумагу, он попадает туда внутрь, и лазерный модуль выжигает посредством лазера, выжигает все слова изображения. Но это в будущем. А пока мы только проверяем его, то есть делаем отчетливые линии, чтобы он делал все красиво. Аймирның идеясын тұрмышқа ашыру 5 ойға созылған. Бір принтер инде қолда. 19-шы елда ісе сату алу базарына шығу тілегі де жоқ түгіл. Шираттағы проект ісе бек көплеріне жәліп етті. Мектеплерде қорқынышсыздық мұхиты тудыру үшін форум театр ұйыштыруға керек. Мы рассматриваем какую-то проблему, на которую у нас зрители сами на мониторинг отправляют. Мы рассматриваем эту проблему, создаем сценарий, он обычно состоит из 4-5-5 частей, разыгрываем. После этого у нас начинается обсуждение со зрителями. Если есть у зрителей какое-то решение, мы позволяем им встать вместо актеров и попробовать разрешить этот конфликт. Иң ұшаған проект үшін шунда оқ тауыш беруде барды. Бұл форумдан біріншіден бек керекті деп санымын, чүнкі мұнда яшлер, яш үсімдер жиыла, түрлі идеялардан обменился етті. Мәселен, проектлардан бекті спорт объектлары бек шап кетті. Яңа спорт объектларын қазында Татарстан Республикасының территориясында түзірге идеялар бар. Көп етіп, шуңа көре өзімнің тауышымны шыл спорт объектларына бердім. Тағы нәрсе айтып бола, өзімде спикер болды, сәхтілер тұрында сөйледім. Қазірінде, мәселен, мұнда түп залда бара лекция Big Data тұрында. Big Data мүхим тема біздің күндерді. IT технологиялар біздің ғымірге кіре. Шоу көре шоу лекцияның әлігіне шықтым. Big Data қызықлайды. Форум қысаларында тонылған спикерлар білен көзге көз үшірашу да ұйыштырылды. Екі күн барған форумнан ешілер мәғлімәтлі болып, келесі елді қотнашу тілеге білен қойтып кетті. Ваня, бұл бит ұлы қазине. Ұнытты олмас еткірлер нәқ мүрі шушында асықлана. Қызын сөйле, қайырлер тәйіпташылар. Неше еллар
Нурлы тавыш, гел сәлемле иртән сине. Күңелләргә бик якын ул. Казан сили, Казан сили. Үзелә сизәм, бирдә миңа үзеннән үзе илхам килә башлады. Бик вакытлы килгән, чөнки киләсе тукталыш Илхам Лайф. Әйе, бүгін шынлап та зор бәйрәм. Бик күп эстрада җырларына, төрле бәйгеләргә, мәсәлән, Казан қаласының мең еллыгы кебек мәртәбәле концертларга һәм башкаларга, киләр язучы Салихова Алсуның иҗади эшчәнлегенә 25 ел. Җыр ничек туа? Әлбәттә, ул шигырьдән тора инде, шигырьне укыйсың, карыйсың, ничек ул җырга ятамы, юкмы. Анда, чөнки хәзер шундый шигырьләр язалар, анда менә ударениелар дөрес булмый, имә сүзләр бозыла, аны менә беренче куплет, икенче куплет белән чагыштырып карасаң инде ударениелар анда икенче якка төшә башлый. Бик шигырьләргә зур игътибар итәм. Кайбер шигырьләрне алып утырам да сразу җырлыйм инде, кайберләрен уйланып йөрисең барасың. Композитор ул шундый һөнәр, анда әлбәттә һәр бер кеше бара алмыйдыр дип уйлыйм мин. Ул бик яхшы музыкант булсын имә, ләкин менә барыбер анда ничектер истән килгән бер сәләт булырга тиеш. Аннар инде аның өстендә эшләп, укып, аны ничектер үстерергә була. Но менә ул ышкын булмаса, минемчә ялкын чыга алмый. Бик күпләр Алсу Халил кызын 21-нче заманның Сара Садыйковасы дип әйтәләр. Татар телен белүчеләр әс, ну, композитор имен, димәк, ну, ул татар телен белми. Или шуңа күрә ул теге җаны рухы татар булмагач, ул андый әсәрләр яза алмый дип уйлыйм мин. Шунысын да әйтеп узарга кирәк, балалар ул язган көйләрне бик яратып уйныйлар, җырлыйлар һәм аңа бийләр. Миңа Алсу Халилның бию көйләрен язып бирде. Мен аны төрле конкурсларда башкарам, республиканский конкурсларда, район буенча беренче урыннар, икенче урыннар алам. Син безнең хорларга бас, икам шешмән сайыкмасын, дәр тутан сүрелмәсен. Һәр вакыт бүгенге кичәдә иң яхшы яңгыраган сүзләр белән сүзебезне тәмамлыйбыз килә. Алсу Салихова чыннан да безнең горурлыгыбыз. Радиолы баручысы булуның бер бик тә яхшы ягы бар. Радиолы шаркылы синең бизәнгәнме, юкмы икәнеңне күрмиләр. Шуңа да артык борчыласы юк. Азилә, менә син үзеңне тәртипкә китерер өчен күпме вакыт сарыф итәсең? Бер 15 минут чамасы. Шул кадәр аз? Әйе. Ә менә мин тапшыруның алы баручысы. Популяр радио алы баручы Гөлназ Сәфәровага бизәнер өчен күпме вакыт кирәк икән? Без Гүлназ Сафарованың бизәнгән шагына туры килдек. Сәлам, Гүлназ. Сәлам. Гүлназ, шәхсән үзеңгә бизәнер өчен күпме вакыт кирәк? Мин үзем гомумән дә бизәнә алмыйм. Тон сөртә беләм битеме, керфекләремне буяп куя беләм һәм шуның белән шул. Шуңа күрә минем бар мастерым, менә ул Диләрә, ул белгеч, үз эшенең остасы. Мин дә аның янына килеп утырам, Диләрә миннән сорый: "Нинди күлмәк киясең? Нәрсә алып барачаксың, кая барасың?" дип һәм шул шул миңа 1 сәгать ярымда бизәндерә дә һәм шешендә ясап бирә. Шулай да күпме вакыт? 1 сәгать ярым. Гүлназ, иң элек без синең тавышыңа радио дулкыннары аша гашык булдык. Менә Гүлназ Сафарова инде ышанып үзен мин дигәнче күпме
вақыт кетті. Өзіңді таптың деп санайсың? Әйе, мен өзімді таптың деп ойлайым. Өз-өзіме қазіргі уақытта шанып мен деп айта алам. Шынке шынлап та мен өзімнің есімімді болдыруға бік ұзақлап келдім деп айта алам. Емі бік көп үшілдім. Мен деп айттым да, қам мен әлі тұқталдым. Мен енді ең жоғары нұқтаға жеттім деп айта алмайым әлбетті. Әлі шылай оқ, өсерге керек, әлі шылай оқ, алға барға керек. Мен супер деген кіші, өзі шой деп айтқан кіші. Ол енді өсіштен тоқтышан көре. Әлі алға да алға, әлі үшілесі де үшілесі, әлі оқисы да оқисы, мен әлі үйренесі де үйренесі. Ярай қызлар, мен сізге қымашаламын, мен де мен шеттен ғана шушы өзгеру процесін қарап тұрмын. Рәхим етігіз, мен тапшыруына бүгін сіз өзгерешесіз. Кішіні өзгертуге құрылған тапшырулар қазір Америкада олар бітіліне қоралмайлар. Оларыны телекрандардан түшіріп аттылар, түшірмей баштадылар, көрсетмей баштадылар. Шынки онда бұ тапшырулар 20 ел әлет популярды. 20 ел әлек ұлап қарағыз, деймі? Аннан соң 10 ел әлек бұ тапшырулар кірді Россия телеканалларына. Қазірінде онда да әлігі тапшырулар өзлерінің рейтингларын жоғалта башылады. Олар кемегерді ықтибар еткен болсаңыз. Олардың жіктіртігі еңартырға тұрышалар, мастер-класслар білен тігі кішіні ихтибарын жәлі бітерге тұрышалар, лекін кеме. Әтатарда әлі бұй еңған нәрсе. Бұ әлі бұ, менімше, тағым бір 5 ел популяр болашақ, мұма шегім ек. Менім шегім ек қобатлаушылар тау болашақ, мұна қорап тұрысыз. Қазір башқа татар тілі телеканалларда бұ тапшылы барлыққа келешек. Менім мұнаға иманым кәмемесіка, мұн алдан айталам, тегі суға қорап айталам, емі? Хам болсын да ол, шынки ол бет біздің телебізіні өстірірге, біздің телевизіні, біздің көтерірге ердемейді тұрған тапшыларының бірсі деп санайым. Біздің мақсатымыз қатын қызларда мына бұл өз-өзлерінде шамныш күшін арттыру. Қәр қатын қыз матур, қәм қәр қатын қыз ең-еңе болырға құқықлы. Рахман Рахим, 1, 2, 3, қәм яңа чулпан, мына ол. Ба-бам! Ну? Бұл... Бүтен кішім ең түгел. Күзлеріңді йом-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 
Ну ничек сиңа? Ошой, ну не мин түгел, ну мин түгел сен аны айта. Мин булай күлмәемен, булай бизәнмейдер. Галем мин булай тирип, үземне куймада батырып бизәнгә булмады мине. Ке, эш. Ну ничек сиңа? Миңа бигеше, мен сүзсіз. Біз әлігі тапшыруға анкет арқылы сайлап аламыз. Бік көп кішілер миңа директ қаязалар, мен нешік сайланыла, нешік сайланыла деп тіге яза тұрам, әйті тұрам, қоман тік қызықсыналар, кімдір ұқы бітірмеймі, кімдір қора бітірмеймі. Мен әмі сен ғады қазір адресіне берірмін, біздің қадірлі қатын қызларымызға, қайым иратларымызға да бұл адресті көрсетірге керек болар, шынки біз тізден иратларыны да ола башлыбыз тапшыруымызға, емі қатын қызларының әттігіл. Шушы қатта кіші өзінің фото сүретін бір кетірге тиеш, хам өзі тұрында сүйлерге тиеш. Мені мен Азиле, хам мен өзгерге тілін деп өттігіл. Әні үшін өзгерге тілі? Оның нінді комплекслары бар? Ол нәрседен орынырға тілі? Ол нәрсе табырға тілі шушы өзгеріш аза? Оша, бізге шуны білі бік мұхим. Хам кішінің тарихын, кішінің язмышын білген ұшырақтағына. Хам ол кіші камера қаршында, миллионлаған аудитория алдында ашыларға құрықмаған ұшырақтағына, біз оны өзі біздің тапшыруға алабыз. Алайса деген, мен мені шешімді кістерге тілеймелі, мені мені бұл бейтін малай болар мекен, дейіп күні жазушылар бейік көп. Ә бізге кішінің язмышы, кішінің мені шын-шынлап януы мұхим. Әлбәтті, әлбәтті, мұнда келіп, біздің тапшыруға келіп, менің шешімді кесмейсіз, менің, йо, мен маңа бұлай безеу келішмей, мен аңына бұл күрфікіне абыштырмағыз, мен бұл кейімді кеймем, дей бұлтырса да, ұтырса да, біз аны бар көніктір әшеміз. Олай тұр келсе де, біз аны бәйлен бұл сағатты көлін, дей тұр дейтігі. Бары бірде, мұнда келген кішілер дұрысын еткенде, олар бізге ұшаналар. Профессионал бұларақ, демек, сіз енді олдан өзгерішіні көз алысыз. Әйе, біздің қамандымыз білен, біз алдан
фотографияны алабыз да, кеңешіп отырабыз. Һәр бер специалист үз элешен әйтеп китә, нинди үзгәреш кертә ул. Безнең шундый кисләр, без шатланабыз безнең героиняларыбыз өчен. Алар бөтенләй үзгәрәләр, тышкы кыяфәт белән генә түгел, алар бөтенләй ишке кыяфәтләре белән, аларның хисләре белән, алар үзгәрәләр, аларның күзләре яна башлый, аларның туганнарының битләрен күргәч, аларның шатлыкларын күргәч, без тулайым шундый сөенәбез инде, без шундый зур эш эшләгән икәнебезгә. Хөрмәтле хатын-кызлар, без хәер кайсыгызны мин тапшыруында көтеп калабыз, бер нәрсәдән курыкмагыз, ийме? Сез әгәр дә үз эшегезгә куркып, бикләнеп, егездә генә миннән булмый инде. Мин ям, сез инде мине бизәндерә алмаслар инде, мин миңа бер киемдә килешми дип утырсагыз, шулай утырачаксыз да. Яңа дөньяга ачылыгыз, үзегезгә яңача карарга өйрәнегез һәм бер нәрсәдән дә курыкмагыз. Безнең шин профессионаллар командасы сезне үзгәртергә әзер. Сезнең эчке дөньягызны үзгәртергә әзербез. Дуслар, мин тапшыруының яңа чыгарылышын берничә мизгелдән Яңа ғасыр телеканалыннан карамый калмагыз. Әй, дуслар, кызларга шул бизәнү дә, үзгәрү, яңа кием булсын да, яз җитүгә гомумән котыра башлыйлар. Ярый, алар бизәнеп кизәнсен, ә без ул арада чәчәкләр иленә сәяхәт кылыйк. Бүгінгі заманда нинди генә студиялар юк. Тегергә, ашарга, рәсем ясарга, бәйләргә, сабын пешергә һәм башкалар һәм башкаларга өйрәтүчеләр. Ә бүген исә сезнең белән бергә менә шундый үзенчәлекле һөнәрләр йортында чәчәк бәйләмнәре ясау серләренә төшенербез. Хәзер бит модада сатып алу гына түгел композицияны, ә үз кулым белән матур чәчәк бәйләмен ясарга. Шул вакытта ике кеше бәхетле була. Беренчедән кем ясый? Ул үзенең иҗади мөмкинлекләрен шул эштә булдыра. Ә икенчедән хатын-кыз аңа ир кеше ясасамы, балалары ясасамы, үз кулы белән шын күңелдән бүләкне алар тагын да икеләтә шатлы булалар. Флористика юнәлеше ул бик матур юнәлеш. Чәчәкләр дөньясы аерым булып, шундый сихри дөнья. Һәм чәчәкләр үзләре сөйләшә алмасалар да, аларны аңлый, тыңлый торган кешеләр бар. Аларны флористлар дип атыйлар. Һәм менә бүгенге безнең сезнең белән мастер-классны Эльза үткәрә, безнең флорист. Ул безнең чәчәкләрнең сөйләшүләрен аңлаучы кеше һәм безгә тәрҗемә итүче кеше булачак инде. Әйе, нәкъ шулай. Эльза ханым, менә хәзер нәрсә эшли башлыйбыз иң башта, чәчәкне җыя башлаганда? Мы берем веточку, начинаем с зелени. Лишние листочки мы убираем, потому что они нам будут мешать. Примерно место связки нужно всегда определить. То есть место связки, если букет невысокий, то есть мы не планируем делать какой-то огромный букет, будем делать какой-то аккуратный, такой ручной букет, тогда, наверное, место связки мы определим где-то вот здесь. Угу. Стало быть, вот туда. Демек, у меня была рана, а лапку ярга керек. Лишние листочки мы убираем. Опа. Это нам поможет потом, проще нам будет собирать букет. Хәзер нишләячәкбез? Ничек аны җыя башлаячакбыз? Правило сборки букета обязательно все стебли должны быть собраны в букете по спирали. Это касается цветов, это касается зелени. То есть все, что участвует в букете, собирается по спирали. То есть один цветочек, или давайте будем называть стебли, накладываются по спирали наискосок. Если мы держим цветочек, положили стебель, следующий стебелек, ну пусть будет это рускус, кладется наискосок. Таким образом, вместе сборки получается спираль. Если много стеблей, это, конечно, будет более заметно. Ведь я возьму эту хризантему, тоже положу ее. То есть здесь у нас всегда получается такая четкая ощущение спираль. А мне ничего, она шла типа жарко кирегано. У дресса консумишь не шла жилама? Ну, в общем-то, наверное, это целесообразно именно для того, чтобы можно было потом поправить проще, не ломая стебли. И чтобы здесь вот наверху, на шапочке букет, очень красиво складывался цветочек. Хәзер төрле үсентеләр, бигрәк тә чәчәкләр утыртыр өчен менә дигән вакыт.
Эола русеп житкеш син элиге сюжетта ителген кенешлерні куланып, матур, шешек бейлеме ясап дусларыны, эйн мухимы, узэнгны яса вақытында сейндіре аласын. Оңышлар сыңы! Радиодан сүйінішіле де, қойғылы да хабарлер іштірге тұркілі. Бек ватан соғышы башылану хақында хабар еңілік радиодан айтілі. Әйінде 1945 елінің мой іртесінде бор тарафтан, барлық радио алғышлардан сүйінішілі хабар келіп іріше. Біз бейік жүміні қаршалабыз. Еліпіз бейік ватан соғышы тамамлануның 73 язын қаршалыр ғазірләне. Жиму парадын хам үлімсіз полт трансляциясын смартфоннан онлайн режимда қора. Бізге қушыл, бейрамның шахиты бұл. Бейік жиміне бірге бейрам етек. Толырақ ТНВ сайтында, әм YouTube каналда. Ярты сағатлік тұқталышыбыз озағына яқынашты. Эфирда сенің білен Айзиля хам Ваня болдылар. Келесі шырышларға қадар сау бұл. Сау бұл.